1961 елның 7 майында Балташ авылында туган. 1978 елда Балташ урта мәктәбен тәмамлый. 1978-79 елларда Нормадагы һөнәри техник училищеда укый. Аннан хәрби хезмәткә алына. 1988 елдан Мехшо Ачык акционерлык җәмгыятенең мастер көйләүчесе. Бүген газ оешмасында эшли. Героебыз белән таныштык дияргә дә була. Ләкин безне көрәш һәм көрәштәге уңышлар кызыксындыра шул. Тәбриз Илгиз улы Маннапов 70-80 килограмм авырлыкларда көрәшә. Муса Җәлил исемендәге турнирның 3 тапкыр җиңүчесе, 1 тапкыр Россия чемпионы, Татарстан беренчелегенең 2 тапкыр призеры. 1985 елда Бөтенсоюз турнирында 2нче урын иясе. Балтач районы Сабантуеның 1 тапкыр баш батыры. Милли спорт төрләре буенча РСФСРның спорт остасы. Көрәшкә осталык нәселдән Тәбриз Маннапов татар көрәше белән мәктәптә укыган елларында укмауга башлый. Остазы дип атаклы көрәшче Фәрит Әхмәдиев атый. Беренче зур уңышы районда яшьләр арасында булган ярыш, аннан Татарстан, Россия күләмендәге җиңүләр, армия сафларына кайткач ул татар көрәше белән ныклап шөгыльләнә башлый. Әлбәттә, келәмдә төрле чаклар була, җиңелгән, үкенечле булган бил алышуларда. Союзның турнир дигән турнир булды инде ул. 85-тә анда килделәр инде төрле регионнардан. Анда бик көчле көрәшчеләр бар иде. Миңа повезло, мин финалга чыктым инде. Ничектер оттым үземә чыган соперникларны. Шунда финалга чыктык, башкорт малае. Ребяткән көрәшә башлап, мин моны селтә бери башладым. Ачкалык булмагандыр инде, белмәделәр инде. Бер вакыт тренер белән сөйләтте миңа, бу утырды глухой защита. Всё. Менә утырган всё бетте. Қолын тыбайып тирәгән, утырган, стрелять кирәк. Бер шәт булмый. Бетте вакыт. Как гости победа дип тәгәнгә бирделәр инде. Фактически. Мишай, үзем менә миңа шулай тоелды инде. Фактически. Мин менә шул көне шунсы инде. Союзның турниры бит все-таки. Союзның дип аталады. Бик дәү көрәши инде. Сынмаган җир калмады, шулай да көрәшне ташлый алмадым ди. Соңгы тапкыр мәйданга 49 яшендә район Сабантуенда чыга. 3нче урын алам. Ким дигәндә атнага 3 тапкыр 2-3 сәгать дәвамында шөгыльләнеп йөргән кеше хәзер дә спорттан читтә түгел. Көрәшә бер үк вакытта 10 елга якын тренер булып та эшли. Ул тәрбияләгән укучылар бүген дә төрле бәйге, Сабантуйлар мәйданында. Укучыларымның үзем генә белгән шул ук вакытта үзем дә көрәш биографиямда бик уңышлы кулланган алымнарга өйрәтергә тырыштым ди. Серләрне ачар вакыт. Мин аякларга бик катыш идем. Аяк менеп эшли. Теге башка көрәшчеләр әйтә инде алар ничектер. Гәүдә, кул, минем аяк инде. Тудасыдан ничектер. Үзем дә белмим инде. Берсен әйткәндә, мен шулай өйрәнгән инде. Әйтегезчә, үзегезгә күрә прием дип. Мин кирәк ката торган кешене. Обратный. Менә гел бер якка керешә бит инде. Ул көрәш шулай икеләнгән. Бер якка мин обратный ата торган идем. Мен бер малай шул приемга бик яхшы әйбәт өйрәнде ул миннән шулны. Ул әле дә көрәшә шул приемы белән кирәккә бросок ясап. Ул бар икән минем. Аяклар яңа кирәккә бросок. Тәбриз Маннапов көрәшчеләр арасында үзенең матур, чиста көрәшүе, көндәшләренә зур хөрмәте белән ихтирам казанган шәхес. Һәм тагын бер сыйфаты ул чын патриот. Зур бүләк дип, наверное, шул урожай ярышларындагы медальләрне әйтерлек инде, шул грамоталар. Чөнки дигәндә, менә әйберләр ул атта безнең теге искитмәйди без бит ничектер Советлар Союзы багалары. Район өчен дип йөргән вакытлар инде безнең, менә безнең поколение барса шуны иде. Район. Менә шунда җиңеп кайту, район өчен файда китерү минем өчен бик инде. Бик зур стимул инде. Эш күрсәткән ирне ил онытмас.